Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа Гасыр каналында Кымсагаты тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Татарстанның атказанган физик тәрбия хезмәткәре, Татарстанның Олимпия советы рәисе, сәясәт фәннәре кандидаты Марат Бариев. Марат Мансурович, исәнмесез. Исәнмесез. Марат Мансурович, сезнең бөтен тормыш юлыгыз, гомерегез, эшчәнлегез спорт дөньясы белән бәйле. Сез Татарстанда узак еллар Татарстанның яшьләр эшләре спорт һәм туризм министрлыгын җитәкләдегез. Дәүләт думасында шундый ук юнәлештәге дәүләт комитетының рәисе урынбасары вазифасын башкардыгыз. Россия Олимпия комитетын җитәкләгән кеше. Менә спорт дөньясына бәйле соңгы вакытта чыккан яңалыкларның берсеннән башлыйсым килә. Безнең милләттәшебез фигуралашу устасы Камила Валиеваны Европаның арбитраж спорт суды 4 елга дисквалификацияләде. Ягъни аның менә шушы Пекин Олимпиадасы һәм аннан соңга алган җиңүләре, медальләре юкка чыгарыла һәм төп сәбәп, төп гаеп дип инде алар әйтәләр. Камила Валиева допингка каршы таләпләрне, кагыйдәләрне үтәмәүдә гаепләнә. Бу процесс инде 2 ел дәвам итте. Менә сез шушындый нәтиҗәне көткән идегезме? Сезнең фикерегез бу уңайдан? Әлбәттә көткән идек. Чөнки ул кагыйдәләрне алардан тыш чыккач, барбер ниндер теге следствиесе булырга тиеш. Әмма ләкин аңар иң югары наказание бирделәр. 4 еллык дисквалификация. Катгый чара булды. Иң зуры, минемчә, монсы артыграк, монсы менә сәбәп табып инде Россиядан булганга, шуңар күрә монда сәясәтсез булмагандыр дим. Аны анда ярты елда бирим буладыр, 1 елда, 2 елда, менә аңар 4 ел булды. Кызганычка каршы. Менә спортчының организмына тыелган препаратларның эләгү турында берничә төрле версия булды. Димәк, судта буларның берсе дә расланмаган, исбатланмаган булып чыгамы? Шулай була инде. Без әле теге судта ничек материалларын белмибез, әле алар юк. Анда ничек булган, Валиеваның адвокатлары нәрсә әйткән, теге яктан нинди аргументлар булган. Әмма ләкин менә мондый нәтиҗә булгач, димәк, безнең аргументлар, безнең позицияны саңа сукмаганнар, алар барып җитмәгән инде, җитеп бетмәгән. Кайбер менә матбугат чараларында шундый мәгълүмат таралды, ягъни Россия ягыннан катнашучы адвокатлар, яклаучылар бу процесска начар әзерләнгән, тиешле дәрәҗәдә әзерләнмәгән дигән фикер дә яңгырады. Менә моңа җирлек бармы, юкмы? Монда адвокатларның өлеше, аларның сүзе ни дәрәҗәдә дәлилле булырга тиеш иде? Аларның сүзеннән бик күп нәрсә тора. Алар бит инде төзеп позицияны. Мин аңлаганча, ул теге чит ил адвокатлары, әйбәт адвокатлардыр дип уйлыйм инде. Безгә әле теге информация юк, кемдер булганын. Әмма ләкин алар я позицияларын дөрес төземәгән, я теге кирәкле дәрәҗәдә аны куймаганнар. Менә нәтиҗәсен беләбез инде. Шуннан аларга да бәя шундый Валиева иң зур дисквалификация алгач, димәк, аларның эшләре булып чыкмаган. Менә ялгышмасам, Камила Валиеваның бу допинг белән бәйле бәхәсле момент ул Пекиндагы кышкы Олимпиадага кадәр үк барлыкка килде. 2021 елның декабрендә, шулай бит. Менә шушы хәлне белә торып, дип әйтгәндә, Камила Валиева ул Олимпиада уеннарында катнашырга чакырылды, ярышларга кертелде. Менә бу очракта безнең әйтергә кирәк, Россия спорт чиновниклары менә күрәләтә торып ниндидер менә шундый булмас эшкә алындылар дип әйтә алмыйсызмы? Нәрсәгә өметләнде алар? Минемчә, менә декабрьдә проба алганнар, аның бит шул нәтиҗәсен, результатын шул Олимпия вакытында гына әйттеләр. Менә инде ай ярым, 2 ай үткәч кенә
Менә безнең ул җитәкчеләрдән гаеп булса да, ул спорт җитәкчеләреме, федерация җитәкчеләреме кемнән әле билгеле түгел, нишләптер 2 ел дәвреннән аны белеп буладыр инде дип аңлыйм үзем. Шул 2 ай эчендә минемчә теге кирәкле рәвештә кызыксынган кеше булмаган, аны карап бармаган. Нишләп менә әле без инде 1 ай үтте, белмибез результатын, ул анализның. Нишләп безгә әйтмиләр? Әгәр шулай төпченеп кызыксынган булсалар, бәлки аны белерләр һәм Камилның әнә шул триметазидинын тапкан булсалар да, ана куймыйчы бүтән спортчыны куеп, шулай итеп чыгырлар бу хәлдән. Минемчә, хәзер нәрсә инде? Шузган. Шулай да менә Россиядә мәңгелек сорау бар бит, кем гаепле һәм нәрсә эшләргә диләр. Менә кем гаепле дигәндә, аның бит шәхси тренеры бар, Этери Тутберидзе, аның тренер штабы бар, табибы бар, сәнгать җитәкчеләре бар. Алар менә шушы 2 ел дәвамында бу хәлгә карата бернинди аңлатма бирмәделәр. Дөресен әйткәндә, бу очракта Камилә бит әле ул балик булмаган, балик яшенә җитмәгән бала. Бу очракта менә кем гаепле дигәндә, кем җаваплы иде Камиләнең менә шушындый хәлгә калуына иң беренче чиратта? Әйтеп буламы аны? Бүгенге көнгә бу сорауга җавап юк. Чөнки менә мондый ситуация ул күп сораулар тудыра дагын. Сез дөрес әйтәсез, 2 елда менә җаваплы кеше табылмаган, исеме әйтелмәгән. Мин уйлаганча аны хәзер барбыр табырлар. Ләкин инде эшне үзгәртеп булмый. Камиләне дә безнең җыелма командасында медальсыз калдырдык, алтын медальсыз. Камиләнең тормышы, язмышы нәрсә булып бетәр әле. Инде үзгәрешләр булыр, иң авыр аңар төште. Мин уйлаганча, әлбәттә, ул үзе табып капкан препарат түгелдер. Ничектер эләккән, кемдер эләктергән ичендә аны менә теге бөтен бәлә, бөтен йөк Камиләгә эләкте. Дөрес түгел, әлбәттә, шуңа күрә ул кешеләрне табырга кирәк, эшен бетерергә кирәк. Менә аны бит инде 4 елга дисквалификацияләделәр. Ягъни бу исәп башлана инде 2021 елның декабреннән дип әйтергә кирәк. Димәк, аны 2 ел вакыт үткән, әле тагын алда 2 ел ул спорттан читләштерелә. Димәк, әле ул 2 елдан соң спортка инде ул кайтмаска да мөмкин, бигрәк тә фигурлы шууга. Бәлки, Марат әфәнде, менә минем үземне шәхсән кызыксындырган бер сорау, бигрәк тә менә бу фигуралы шууда күзәтелә. Безнең спортчылар андагы ничектер менә балалар спорты яшендәге спортчылар кебек, дөресен әйткәндә, балик булганчы, алар инде дөнья чемпионы да булды, олимпия чемпионы булалар да, 2-3 елда янып бетәләр дип әйтергә, спорттан китәләр. Менә бу элегрәк бит ул андый ук хәл күзәтелми иде. Бу сез менә моңа үзегез шәхсән менә спорт дөньясында булган җитәкче буларак та, тамашачы буларак та ничек карыйсыз? Кайбер спорт төрләрендә ул спортның үсеше алга бара. Аның программалары катлаулана бара һәм аны яшьрәк спортсменнар әйбәтрәк башкара. Әлбәттә инде алар сыгылмалы. Шуңа күрә шул спорт төрләрендә яшьне кимитә бар. Ул электә ярыйдыр. Менә искә алык, 70-нче елларда бары Елена Водорезова 12 яшендә ул Европа чемпионатында призер булды. Ягъни тарихта андый мисаллар бар. Ягъни мисал, алар күпчелек түгел. Әз иде. Менә хәзер шул программалары авырлана баргач, катлаулана баргач, яшьләргә ул алар күбрәк була башлады. Аларга җиңелрәк ул программаны башкарып чыгарырга. Ул фигурлы шоуда гына түгел, әйтик, гимнастикада, нәфис гимнастикасында бүтән теге
еженетик шунда һәм башкалар хәзер халыкара федерациялар бу проблемага карата теге карашларын үзгәртә башладылар. Менә гимнастикага 2 елга планканы күтәрделәр, яшь буенча арттырдылар. Бу фигурлы шоуда да, анда да 2 елга бугай. Менә әйтик, гимнастикада моңарчы 16 яшькә кадәр 16 яшьтән юниор булса, хәзер менә киләсе елдан 18 яшьтән була. Фигурлы шоуда менә 15 яшьтән алар теге зурлар арасында чыгыш ясыйдыр. Хәзер 16 яшьтән була киләсе елдан. Ягъни бар күтәрелүгә бар. Андый әйбер бар, чөнки менә сез әйткән проблема ул чыннан да бар. Һәм менә физик яктан балага теге киләчәктә травма булмасын, аны организмына зыян булмасын өчен организм үсә бара бит. Шуңа күрә менә аны үзгәртәләр ул. Әле бунда бит әле Марат Мансурович физик ягы гына түгел, мораль ягы да бар, әхлакый ягы да. Шулай бит. Бала чакта ул бит әле менә бу стрессларны бик катлаулы авыр кичерергә мөмкин, һәм гомерлек ул теге әхлакый яктан яра калырга мөмкин аларда. Ягъни әле ндагымаган шәхес буларак. Шулай. Менә бу допингларга әйләнеп кайтыйк әле. Менә дөресен генә әйткәндә, Россия спортында допинг белән бәйле низаклар дип әйтик инде, җанҗаллар ул даими рәвештә чыккалап килде. Хәтерләсәгез, моннан берничә ел элек менә безнең биатлончылар белән чаңгычылар арасында шундый берничә хәл булып алды. Шулай да халыкта әйтем бар бит, менә 30 төтен чыкмый диләр. Менә безнең гаип нәрсәдә? Без бик салкын, битараф карадык менә бу мәсьәләләргә, допинг мәсьәләсендә. Шулайрак булгандыр. Менә биатлон белән чаңгыда гына түгел, җиңел атлетикада да бездә теге штанга күтәрү буенча да, йөзү буенча безнең кызганча каршы күп спорт төрләрендә андый проблемалар булгалады. Шуңа күрә теге безнең дошманнар дип әйтәм, безнең каршы килгән илләр, көндәшләр, конкурентлар, алар аны күзәтеп тора инде, алар шуңар аны сразу күтәреп алдылар. Менә Россиядә, Советлар Союзында менә шундый система булган икән, дип бар икән. Алар шуның аркасында җиңәләр, шуның ярдәм белән җиңәләр дип. Инде күп спорт төрләрендә шундый әйберләр булгач, ул теге аргумент шикелле аларга. Ягъни системалы кулланылган кебек килеп чыга. Ул безнең дистәләгән меңнәр кеше шөгыльләнә, миллионнар дисәк тә була шөгыльләнә. Аның берничәсе менә шулай эләккән, менә алар бөтен кешене шулай буй дип әйтик. Әйтәләр менә бер пычрак сыер бөтен көтүне буй килеп чыга бу пычракта. Шундыйрак хәл без беләбез, Европада да, Африкада да, Америка Кушма Штатларында да, әлдә андый нәрсәләр, менә Испаниядә бик зур скандал күтәрелеп бара, берничә дистә спортсменнарны шулай тоттылар. Шуңа күрә без бүтәнрәк караганда күпкә чистарак һәм җаваплырак, бер башка андары бер кешедә безгә бармак белән төртә алмасын. Безнең бар ВАДА һәм РУСАДА, ВАДА инде ул тамашачылар өчен әйтергә кирәк, бөтен дөнья допингка каршы агентлык, РУСАДА инде Россия масштабында допингка каршы агентлык. Менә ВАДА белән РУСАДА арасындагы мөнәсәбәтләр бүгенге көндә безнең ни дәрәҗәдә алар? Алар элек бик әйбәт иде, андары менә теге Родченков качкач, Канадага, Америка Кушма Штатларына ул аралар бозылды. Алар теге илемтәсез дип әйтә алмыйм мин, әмма РУСАДАның авторитеты дәрәҗәсе әлбәттә хәзер күпкә кимеде. Андары РУСАДА хәзер үзе алып та бара алмый ул тикшерүләрне. Аның лицензиясе юк хәзер. Алар аны яңадан аларга тиеш. Пока шул халыкара ВАДА ул лицензияны аларга бирмисез. Әле әзер түгел, үзе эшегезнең теге рәвешен күтәрегез дип, дәрәҗәсен күтәрегез дип. Әле ул теге ВАДАга минемчә бүген ул
тоже хәзер политизированный. Тизигенә кире мөнәсәбәтләргә кайтмаслар, но шул якка бара, эшләргә кирәк. Менә безнең шушындый спортсменнар булмаса, шул допинглы әйбәт барса, ул вакытыннан берничә елдан эш кире үз урынына, үз уңаена кайтар дип өмет итәм. Вакыт кирәк инде. Моңа вакыт кирәк, әлбәттә сабырлык, вакыт һәм көндәлек эш бу юнәлештә. Инде килеп берникадәр үзебезнең алда торган турнирлар турында сүз күтәрәсе килә. Безнең менә быел дип әйтергә кирәк, Россия масштабында 3 ярыш, 3 халыкара дәрәҗәдә дип әйтик турнир күз алдында тотыла. Шуның икесе Казанда үткәреләчәк. Киләчәк уеннары һәм БРИКС уеннары Казанда, инде дуслык уеннары ул Мәскәү белән Екатеринбургта үтәргә тиеш. Сез менә бу ярышларга халыкара масштабта, дөнья масштабында нинди бәя бирәсез? Аларның авырлыгы, бәясе ниндирәк, дәрәҗәсе? Киләчәк уеннары ул яңа формат, яңа спорт төре дип әйтик. Бик кызыклы нәрсә булыр. Менә ул заклама 2 атнадан башлана инде. Күрербез, шитил спортсменнарын, шитил командаларын бик кызыксындыра. Анда бик күп кунаклар көтәбез. Катнашырга теләгән нәрсә булып чыгар. Мин үзем әле аңлап бетермим ул. Менә мин йөргәләдем Казанда булганда. Ул фиджитал спорт, анда алар менә ярты вакытны компьютерда уйныйлар, әйтик, футбол ди ул, я бокс ди. Компьютерда көрәшәләр, аннары инде бузга чыгып, яки рингка чыгып, шунда дәвам итәләр. Үзләре. Монда көчлерәк компьютерчик буларгамы, спортчы буларгамы, менә карабыз нәрсә булып бетәр, ничек булар. Әмма ләкин бу аның төп максаты каян килеп чыккан, мин аңлаганча, менә яшьләр, балаларны һәр компьютердан тартып алып булмый инде. Шуннан аларга зирәк хәрәкәт кертергә, кызыксындырырга. Комбинацияны 50-50. Әмма ләкин андый кешеләр дә бар, наоборот, спортчыларын тегендә тартып, аларны компьютерга утырталар. Инде дуслык уеннары дигәне кичкене була, сентябрьдә Мәскәүдә, Екатеринбургта. Ул андый уеннар безнең 80-нчы елларда булганнары бар. Бу традиция бар инде бездә Россиядә. Минемчә кызыклы, күңелле булды. Олимпиада уза Парижда, аңарчы. Олимпиадада без катнашмасак та, анда бүтән илләр спортсменнар кем эләкми анда, кем көтелгән нәтиҗәсен күрсәтә алмый, аңар реабилитация кирәк, үзен күрсәтергә һәм башкалар, менә алар Мәскәүгә җыела алырлар, монда шулай итеп зур спорт бәйрәме булуы бар дип көтәбез. Менә иң кызыклысы һәм перспективный БРИКС уеннары, менә мин аңлаганча. Чөнки БРИКС яңа оешма, ул хәзер бу сәясәт оешмасы һәм үсә бара. Һәм аңар бик зур игътибар бөтен дөньяда илләр җитәкчелегеннән, зур акышлардан башлап, башка илләр, халыклар карап тора, нәрсә булып бетәр, кызыксынучылар күп. Үзегез беләсез, хәзер менә 5 илдән 11 илгә артты. Казанда инде 5 ил генә булмый, 11 ил җыела саммитка. Һәм менә бу БРИКС уеннар без итәндә чакырабыз, шул 11 илне генә түгел, башкаларны да. Хәзер анда 70-кә якын ил кызыксынды менә катнашырга дип. Менә шул спорт инструментын алып, бәлки спорт аркылы шул БРИКСка караш үзгәрер, аның
вәкилләре артыр теге спорт посол мира дип әйтәләр. Шуңа күрә менә шундый моны оештырган кешеләрнең шундый өметләре, шундый максатлары бардыр дип карыйм. Аннары икенче яктан безнең спортчыларны бөтен җирдән санкция дип теге халыкара ярышларына кертмиләр бит инде. Спортчыга ул кирәк, ярышсыз спортчы тора алмый. Андар ул теге нигенә була, фитнес, физкультурник кына. Аңар ярышлар кирәк. Һәм бу безне шундый чараларга куйдылар. Менә без үзебез оештырабыз уеннар. Шушындый форматта безнең спортчыларга бу мин бик кызыклы, файдалы дип карыйм. Россия спортчыларына. Һәм менә мин күптән түгел Лозаннада булдым. Январьда Лозаннада инде халыкара олимпия комитеты, күп халыкара федерациялар, төрле спорт төрләреннән менә аларны иң борчыганы БРИКС уеннары. Менә масштаб ягыннан алар теге киләчәк уеннарына да, дуслык уеннарына бик игътибар итмиләр, ә менә БРИКС уеннарына аларны игътибары зур. Кыштып тора, Куллары кыштып тора. Шуңар күрә мин ни дип уйлыйм, алар аны альтернатива дип уйлыйм, нәрсәме дип уйлый. Менә алар теге аяк чалмаса Парижда олимпиадандары. Менә мин шуны сорамакчы. Алар видеолары бар анда. Кисәтүләре бар. Кем катнаша? БРИКС уеннарына барасыз икән, олимпиадага килмисез. Олимпиадага біз сезне кертмибез. Анда судья булып кем бара икән, без аны олимпиада чакырмыйбыз. Менә шундый нәрсә. Шундый куркыныч бар име? Булу бар дип мин уйлыйм. Менә ул олимпиада булмый торган булса быел Парижда, безгә җиңелрәк, кызыграк булыр иде. Менә куркыныч дигәннән шул ук кире кайтып, менә бу киләчәк уеннарына, компьютер уеннарына әйме. Монда бит инде компьютер уеннарының күбесе алар Америка Кушма Штатлары һәм Европада эшләнгән, һәм алар шулар базасында дип әйтик. Һәм аларны файдаланыр өчен беренчедән без бит әле лицензияны алырга тиеш алардан. Һәм икенче ягы менә шушы лицензия алып файдаланган очракта да уеннар барышында теге каршы яклар дип әйтик инде, шул Европа, Америка ягыннан безнең серверларга кирип бу уеннарны уен барышында үзү куркынычы юк, мындай сүзләр бармы? Мин теге андый нишкәлекләрен белмим, тирән кирмәгән, әйтә алмыйм, но әйтәсем килә, уеннар һәм программистлар акышларда гына түгел, Индиядә бик күп, ул Индия иң алдыңгы илләрнең берсе, шул уеннар буенча да, вообще программистлар буенча Бразилиядә бик күп алар, бик алдыңгы Бразилия, Белоруссия, Россия. Ягъни бездә альтернатива бар, әйме? Альтернатива бар үзебезнең, һәм аны оештыручылар ул ягын барсын күзәтеп чыккандыр инде. Анда минемчә андый зур куркынычлы бер юктыр дим. Икенче яктан караганда без төгатнаны күрдек, аны бөтен интернетны сүндереп куйып була. Менә бер кем булды, 2 сәгать интернетсыз утырып, беренче бөтен нәрсә туктады. Шулай. Ничек карыйсыз, менә ул тамашачыларда бу спорт түрі микән дигән сорау тумасмы? Әллә инде менә шул без аны шахмат домино уены кебек, алар бит инде спорт түренә кергән, шулай итеп карарга тиеш булабыз күп очракта. Аны сорау туадыр, хәзердә бардыр. Менә шул ярышлар узганда, хәзер бит алар орта бара, ул ярышлар фиджитал буенча. Ул сорауларга җавап булыр, якамы, бу якамы ачыклана бар. Минемчә, ана шул аның үсеп баруын, аны ярдәм генә итәргә кирәк. Булсын, аннары күз күрү, аны зыяны булмас, минем анда бернинди шигем юк. Файдасы гына булыр. Балаларга, яшьләргә теге интеллектуаль яктанмы, физик яктанмы ярдәм, я әзрәк монсы, алар үсәгенә бара. Теге халыкка караучыга кызыклы булырмы, юкмы? Ансын күрәбез. Менә исемә төште, керлинг олимпия программасына кергәч,
Безнең бөтен кеше төкернәдер. Нинди спорт бу дип. Щетка белән тибер бер кеше минем олимпиадада утырганам бар. 2006 елны Туринда. Трибуналар бушы. Көрлингта олимпиада детсад балаларына килгән, алып килгәннәр. Хәзер урын таба алмыйлар. Хәзер урын таба булмый. Шулай. Ягъни халыкның тамашачының әле ияләнүе дә кирәк. Вакыт кирәк, аңлый башлый. Тәмин тоя. БРИКС уеннарына килгәндә эчтәлеге ягыннан без ниндирәк спорт төрләре күрә алачакбыз менә бу БРИКС. Аның программасы бик зур. Анда 30 спорт төре. Шуннан 20-се олимпия төрләре. Шуңа күрә бик зур программа. 7 меңләп катнашучы, спортчылар 4 мең ярым спортчы көтелә. Шуңа күрә анда безнең Татарстан спорт сөючеләре үзләренә кирәкле кызыклы тамаша табырлар. 18 бинада була менә исемдә минем 18 спорт сарайында инде. Универсиада әле күп кешенең исендәдер. Шундыйрак дәрәҗәгә, форматка туры китереп узачак ул. Инде килеп Татарстанда Казанда узачак тагын бер спорт чарасына тукталмый мөмкин түгел. Монсы инде моның киләсе елга планлаштырыла. Ул да булса ислам яшүсмерләре уеннары, әйеме? Менә ни өчен ислам белән бәйле һәм ни өчен Казанда үткәрелү турында берничә сүз әйтеп китсәгез иде. 2 ел халыкара обстановка үзгәрә башлагач, безнең ил президенты да безгә Көнчыгыш ягына Африка барларга кирәк дип, шулар белән күбрәк эшләргә кирәк, ислам илләре белән дип әйткән сүзләре булды. Аннары безнең рәисебез Рөстәм Нургалиевич Минихановна ул Россия исламский мирның группа оештырылды, шуның җитәкчесе итеп куйды. Әнә шул чаралар булгач, безнең шундый фикер килде. Менә спорт нигезендә дә безнең мөнәсәбәтләрне ныгытырга, шул илләр белән һәм менә бигрәк тә балалар арасында андый әйбер моңарчы булганы юк иде. Безнең тәҗрибә бар. Азия балалары, Дети Азии дигән уеннар уздырабыз без 4 елга бер тапкыр. Анда 30-дан артык Азия ил командалары катнаша. Мин ул комитетның рәисенең урынбасары идем. Һәм шуңа күрә менә шундый проект туды безнең. Без аны рәискә күрсәттек, Рөстәм Нургалиевичка, ул хуплады. Россиянең спорт министрына күрсәтеп, беренче тапкыр без аны күрсәттек майда ислам саммиты булганда монда. Алар бик кызыксынып хуплап алдылар, бик кирәкле әйбер дип. Без ике куллап моны өчен бу проект өчен дип, менә шуңа күрә тәкъдим безнең 25-нче елны уздырганы әлбәттә Казанда, Казан бит Мөселман республикасы. Без аны дип йөртәбез инде, рәсми булмаган. Без аны бит ин теге төньяк мөселманнары регионы дип йөртәбез дөньяда. Шуңа күрә спорт аркылы да менә шул мөнәсәбәтләрне ныгытырга дип, аның максаты шул. Һәм спорт кына түгел, без анда мәгариф проблемаларында һәм үзебезнең теге тәкъдимнәрне күрсәтәбез. Аннары мәдәният ягыннан да без менә теге шул чит ил студентларын бик чакырырга телибез инде. Шундый максат куелган. Россиядән да балалар үзләре килеп, аларның тренерлары килеп карап китсә, аларны чакыруы безгә җиңелрәк булыр дип. Ягъни бу инде халыкара масштабны алачак. Халыкара масштабны 60-тан артык ил, аның күбесе Азиядан, Африкадан, Европа белән Америкада, Латинская Америка берәр ничә генә ил, менә
Безнең Рустам Нургалиевич шул теге исламское сотрудничество оешмасына хат язды җитәкчесенә. Шуны тәкъдим белән һәм без декабрьдә җавабын алдык. Алар хуплыйлар. Генеральный секретарь исеменнән шундый хат алып, менә хәзер без шул әзерлек оештыру эшләре дәвам итәбез. Монда бары тик ислам дәүләте спортчылары гына һәм әйтергә кирәк инде ислам дине юнәлешендә мөселман дини конфессиясе вәкилләре генә катнашырга тиеш булып чыгамы. Менә спортта теге дини конфессия буенча бүленү, әгәр дә шулай булса, ул башка дини конфессияда булган спортчылар арасында, тамашачыларда нинди бер каршылыклы фикерләр уятмасмы? Уятмас, чөнки менә ул проектны әзерләгәч, иң беренче киңәш белән biz бардык dini nəzəriyyət җитәкчесенә Равил Гөнүдинган Мәскәүгә. Ул аны тыңлап алды, карады. Миңа киңәшләшергә кирәк дип вакыт алды биратна. Аннары без хуплыйбыз, без катнашабыз дип әйтте анда. Ул аннары ул менә ислам илләре дигән, ул мөселманнар гына катнаша дигән сүз түгел. Әйтик, теге Россия булса, анда бүтәннәр, бүтән дин конфессия вәкилләре, анда христианнармы, башкалармы, менә ислам илләре теге. Шуңа күрә монда чикләүләр юк инде. Чикләүләр юк. Бернинди чикләүләр юк. Әмма соравызга җавап бергәндә, андый дини яктан андый зурлар арасында андый ярышлар бар. Дөньяда. Андый мисаллар бар, китерергә була. Мисаллар бар. Менә Марат Мансурович, без инде элегрәк әйтә торган идек, спорт ул сәясәттән башка яшәргә тиеш, спортка сәясәтнең катнашы булырга тиеш түгел дип. Бүген без моның инде гел көн сайын киресен күреп торабыз. Спорт ул зур сәясәткә әйләнеп бара. Уман спорт сәясәттән башка яши алыр микән ул киләчәктә? Спорт ул хәзер күп чакта бизнеска да әйләнеп бар. Бизнес белән сәясәт алар тоже бәйләнгән. Һәм спорт бит ул бик зур инструмент. Моны сәясәтчеләр, җитәкчеләр ничек файдаланмасын? Ничек алар аны теге күзләрен капласын? Менә искә алыйк. Ил җитәкчеләре, иң зур ил җитәкчеләре кайда җыела үзләренең сәяси саммитларына башка. Олимпия уеннары ачылышына, футбол дөнья чемпионаты ачылышына, алар итәнә шунда килә, шунда җыелалар. Берәр теге концерткамы, каямы түгел. Спорт чөнки күп миллионны халыкны берләштерә. Телевизор ашамы, булаймы, әйтик, менә без Бразилияны каян беләбез? Ничек? Футбол или инни Пеле, Аргентинаны каян беләбез? Марадона, Месси, бүтән бер аннары калганнар. Һәм менә күп илләрне Африка халкы дигәндә нәрсә? Алар йөгерүче, Кения, Эфиопия, сразу шул башка килә бит. Шуңа күрә спортны сәясәттән менә эзе байырып, минемчә хәзер ул булмый. Теге спорт вне политики дигәндә, ул теге сүз уйнатуына. Сүз уйнатуы ни түгел. Ялгышмасам, иң стажлы министрларның берсе менә бу яшьләр спорт һәм туризм министрлыгы, баштарак комитет, аннан соң инде менә министрлык. Бүгенге көндә белүебезчә, алар өчесе өч төрле хәзер министрлык һәм агентлыкка аерылдылар. Яшьләр эшләре аерым министрлык, спорт аерым министрлык, туризм үзе агентлык, шулай бит. Менә шуңа аптырыйм, сез шушы үч тармакны да бер юлы ничек бер министрлык тартып бара алды микән дип? Үзегез күрәсез, теге һәрбер юнәлештә дә сез әйткән, безнең Татарстанның нәтиҗәләре үсә бара. Ул туризмны әйтик, спортны әйтик, яшьләр сәясәтен әйтик, һәм аларның бүленүләре һәм үсүләре сөендерә генә.
Менә масштаб дигәннән 2013 елда Казанда универсиада уздырылганнан соң безне инде Россиянең спорт башкаласы дип атый башладылар. Менә бу сүзләр ни дәрәҗәдә алар чыннан да чынбарлыкка туры килә микән? Чөнки без инде монда Татарстанда яшәп бу сүзләргә ияләнгән һәм күргән. Сезнең чагыштырырга мөмкинлегегез бар. Россия масштабында үсеш ничек тә, бездә Казанда ничек үсеш? Аерыламы? Ул 13 елдан түгел, 2009 елны безгә андый исем, без андый исемгә лаек булдык әле универсиада хәдә. Димәк, инде ул вакытта безнең эшләр бик каты барган, төзелеш кенә түгел, без дөнья чемпионатлары, бүтән уеннар, бүтән ярышлар алып барадырык, оештырадырык, һәм аның тарихы кая, Комсомольская правда газеты белән Советский спорт газеты шундый конкурс оештырды. Халык конкурсы, спортивная столица России. Анда башта 10 шәһәр иде. Анда Мәскәүдә, Питерда бар иде, Волгоград. Анда кими башлады. Актактан без Мәскәүдә калдык, Казан җиңде. Бу уйлап тапкан конкурс түгел. Исем түгел. Менә ул шулай, һәм ул шулай да дөрестер, чөнки менә без теге шул универсиада үткәрүнең концепциясын язганда, без язган идек. Менә анда ярыш уздырсак, әзерләнсәк, уздырсак, ул шәһәрне менә олимпиадалар, ниләр 20-30 елга алып бара дип. Шулай дип язадыр идек. Үзебез бик ышанып та ничек аны әйтәләр бит, күз куркак ул эшли. Без теге чит ил китапларын укып, чит ил теге белгечләрен әйткәнен тыңлап язадыр инде. Менә шулайрак бит. Менә 15 ел үттеме ул вакыттан. Безнең әле куып җитәрлек регион юк. Ул вид спорт нигезендә генә түгел. Безнең бөтен нәрсә үсеп китте. Казанда, Татарстанда ул булсынмы, юллар булсынмы, транспорт булсынмы, анда отельләр булсынмы, рестораннар булсынмы, халыкның мәдәнияте үсте, яшьләр чит илләр телләрендә сөйләшә башладылар. Без баша таба алмыйдык, белгечләрне берничә кеше кирәк, таба алмыйдык, студентлар, тәрҗемәчеләр, хәзерләр барсы. Безнең бөтен һәм 14 елдан Казан теге инвестиционная привлекательность города дигән конкурста Россиядә гел 1-2 14 елдан әнә шул универсиададан соң, чөнки ул матурланды, аны белделәр, халык үсте, менә теге төрле юнәлешкә тәэсир итте ул универсиада. Һәм менә шул 30 ел дигән сүз дөрес булып, әле безне куып җитәбез дигән нәр юк. Хәрәкәт артына барган, бүтән регионнардан, менә бу суалар башланып, нидеп, хәер мөмкинлек кызганычка каршы кимеде, матди яктан әле тизгенә ни булмас. Бездә бер урында тормыйбыз, алга барабыз. Соңгы 2 елда спортчыларыбыз халыкара ярышларда катнашмыйлар, чит илләргә йөрмиләр. Үзебездә дә, Россиядә дә, шул исәптән Татарстанда да халыкара масштабтагы ярышлар гомумән юкка чыкты диярлек. Менә бу ситуация, бу вазгыять безнең профессиональ спортчыларга ул ни дәрәҗәдә тәэсир итә? Аларның фикерләренә, аларның уйларына дип әйтик, һәм ул аларны спортчы буларак халыкчан әйтсәң инде йомшартмыймы? Менә стимул бит инде ничектер кимеде? Әлбәттә, бу иң каты иттереп теге кагыла, тәэсир итә менә шул профессиональ спортчыларга. Бигрәк тә аның теге зуррак булган сайын ул халыкара ярышта катнашмагач, Россиядә ул беренче, бүтәннәр белән ярыша алмагач, аның теге мотивациясе дә кими, күңеле төшә. Ул бит спортчы нәрсә, еллар буе анда 10-15 ел көннән-көн әзерләнә, теге тренировкага йөри, менә шул тормышын шуңа багышлый инде. Ул бүтән нәрсә, күп нәрсәләрдән мәхрүм була. Әнә шул нәтиҗәгә килергә спорт нигезендә, монда аңар бирмиләр ярышырга. Бу бик каты тәэсир итә. Моны бүтән әйбер белән дә
алыштыр булмыйдыр дип уйлыйм. Чөнки менә хәрәкәт, матди яктан ярдәм итәргә кирәк. Зарплатасын анса да кирәк. Но алар аның өчен шөгыльләнмиш күбесе. Менә әйтеп китик, мин гимнастика федерациясы президенты республикада. Безнең Казанда бар Маринов Даниил дигән бик сәләтле гимнаст, яшь әле ул, 19 яшь кенә тулды аңгар. Ул Россия чемпионы. Һәм узган ел 5 ярышта катнашты, 5сенә дә җиңде. Һәм 4 олимпия чемпионын җиңеп бара. Россиядагы олимпия чемпионы барсын җиңеп бара. Ул менә бездә ул менә хәзер дөнья чемпионатына барса, әйтик, Парижга олимпиада барса, берничә медаль алып кайта сүзсез. Анда алтынмы, көмешме, бронзамы, но берничә медаль алып кайтыр иде. Менә бара алмастыр инде. Ул менә 15 ел нәрсәгә әзерләнгән, шуңа әзерләнгән ишенде. Бәлки ул әле яшь, теге тагын 4 елдан катнашырмын дип өмет итәләр. Олырак булганнары, допустим, Никита Нагорный аңгар инде 30 яшь тулып килә, ул аңгар булмый ди. Һәм андый спортсменнар безнең илдә һәрбер спорт төрендә бар. Һәм алар бер генә түгел, әлбәттә алар бик авыр. Менә һәм аны бит халык та күрә алмый. Менә чит илләр, менә шулык фигура шоуын әйтик. Безнең кызлар бит дөньяда иң көчле, аны бөтен дөнья белә. Аларны күрә алмыйлар. Хәзер теге Европа чемпионаты булды. Бөтен ниетште аның күрсәткечләре, анда безнекеләр шикелле сикерә алмыйлар, йөри алмыйлар. Соңгы вакытта шактый бәхәсләр туып торды. Менә бу үзәк каналларда да барды бу бәхәсләр. Безнең спортчыларында барга тиешме, юкмы, барырга мөмкинме, юкмы мөстәкыйль спортчы буларак. Менә алар бит инде мөстәкыйль спортчы булып барган чиракта алар бөтен Россия символикасыннан азат ителәләр, ягъни олимпиада флагы астында чыгыш ясаячаклар. Умман сез үзегез нинди фикердә? Алар барга мөмкинме, юкмы, ничек, әллә инде сайлау аларның хокукында каламы? Алина Загитова 6 ел элек олимпия чемпионы булды, димме? Ул да бит Россия флагы белән түгел иде. Анда да бит Россия командасы юк иде. Аны бөтен дөнья белә Россия спортчысы икән, татар кызы икән. Шуңа күрә һәм безнең җыелма хоккей командасы чемпион булды анда. Ул бит Россия командасы түгел иде. Шуңа күрә мин монда бернинди зыян күрмим. Әгәр алар мөстәкыйль спортчы булып, анда барып, үз исемнәре белән Россияны күрсәтәләр. Ия булсалар, аны сразу бар беләләр син менә бу Россиядан килгән дип. Әмма анда менә билгеле түгел. Әгәр аларга шундый түге чаралар куйсалар, менә сез шартлар куйсалар, анда Россия сәясәтенә каршы чыгасыз, риза бирегез, аның сәясәте белән килешмисез дип анысы аңгар мин әлбәттә каршы. Бу инде илгә карата син хөрмәт булмый, син теге сатлык җан буласың. Безнең спортчылар алар андыйга бармаячак да. Шуңа күрә менә андый чараларсыз аларны анда кертсәләр, минемчә һәрбер спортчы үзе хәл итсен, менә үз өстенә алып. Ягъни әле без бүгенге көндә аларның нинди таләпләр, шартлар куясын белмибез. Белмибез, чөнки һәрбер федерация уни дип әйтим мин, вакыт уздыра, ачыктан ачык әйтми, карап торалар анда. Олимпия комитеты халыкара нәрсә дип әйтер, бүтәннәр нәрсә дип әйтер, Америка нәрсә дип әйтер. Ягъни көтү позициясында без көтеп торабыз. Вакыт узганча безнең мөмкинлек кими, чөнки анда эләгер өчен әле бит теге ярышлар уздыра кирәк, эләгергә кирәк. Ул мөмкинлекләр кими бара. 2010 елда Рөстәм Миңнеханов Татарстан 5-6 спорт түрі бойынша Россия җыелма командалары өчен база регион булырга әзер дип әйткән булган. Менә бүгенге көндә безнең
җыелма командалар өчен Татарстанда базалар булдымы, юкмы, бармы? Әллә ул теләк белдерүчеләр булмадымы? Безнең базалар андый чаралар оештыру өчен бик әйбәт, бик югары. Һәм инде бездә бар федераль үзәкләр, беренчедән гимнастика буенча. Гимнастика үзәгендә, шуның нигезендә безнең бар федераль үзәк гревля буенча. Безнең бик әйбәт үзәк шул спорт төрләре буенча. Һәм безнең бар халыкара үзәк йөзү буенча. Йөзү генә түгел, суга сикер, су спорты төрләре. Су спорт төрләре буенча. Җаны шул су спорт төрләре халыкара федерациясе белән бергә оештырган идек. 5 ел элек алар әле дә, ул әле дә эшләп бара. Анда төрле илләр, менә Токиода Олимпиада алдыннан анда бір 15ләп илдән йөзүчеләр килеп әзерләнде. Африкадан, Азиядан, башка илләрдән. Менә 3 үзәк бар. Менә үзәк дигәндән безнең бит инде быел Казанның Тынычлык бистәсе, Мирный бистәсендә шаңгы спорты һәм биатлон буенча үзәк ачылды. Һәм анда беренче тапкыр Россия Кубогының этап ярышлары үтте шаңгы узышлары буенча. Шәхсән сез менә бу үзәкнең әзерлегенне үзегез ничек бәялисез һәм биатлон буенча Россия масштабындагы ярышларны без кайчан күрә алырбыз микән? Үзәк бик югары дәрәҗәдә, андагы кичкенә генә ясалып бетмәгән кимчелекләр бар, алар аны эшләп бетерәләр, бетергән булмасалар. Менә шаңгычылар әйттеләр инде, Елена Вяльбеда, ул зур авторитетында эксперт, бик зур халыкара эксперт. Монда дөнья чемпионаты үткәреп була дип, аның бәясе бик әһәмиятле. Биатлонга да әзер ул, биатлоннан безнең Россия Федерациясе үпкәләмәсеннәр, әзерәк йоклабрак торалармы? Йоклабрак тоткарлыйлар. Алардан тора, Татарстаннан түгел. Безнең яктан барысы да әзер. Марат Мансурович, минем әле шул кадәр күп сорауларым калды. Кызганычка каршы безнең тапшыруыбызның инде вакыты чыгып бара. Бик зур рәхмәт сезгә менә шундый эчтәлекле әңгәмәгез өчен. Һәм инде безнең менә бу планлаштырылган халыкара турнирлар, халыкара ярышлар, алар чын мәгънәсендә халыкара дәрәҗәдә үтсен иде дип теләп карабыз. Һәм инде үзебезнең спортчыларыбызга сабырлык, түземлек һәм киләчәктә менә шушы халыкара ярышларга аларның бик тиздән әйләнеп кайтуын телибез. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт.